Хәерле көн, Татарстан. Саулармы сез, хөрмәтле телевизор караучылар. Тел шишмәсе сагындагы үткен каләмле шәхесебез. Замандашлары, укучылары аның турында һәр вакыт әнә шулай дия иде. Бу көннәрдә киң җәмәгатьчелек татар журналистикасы зур югалту кичерә. Тел галиме, язучы, журналист Илдар Низамов мәңгелеккә китеп барды. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышын без яңа буын татар журналистларын әзерләгән. Татар телен үстерүгә гаять зур өлеш керткән галим Илдар ага Низамовның якты истәлегенә багышлыйбыз. Зур уңышлар яулап заманалар матур бәя бирсә эшенә шатлыкларын ишеттерер өчен туган ягы кирәк кешегә. Публицист, язучы, филология фәннәре докторы, профессор Илдар Мәлик улы Низамов өчен дә туган як бик кадерле. Айрыуча эше белән кеше иткәне өчен. Авылда шунысы ярый инде эшләп утырып була. Нәкъ менә шушы нигез Илдар абыйга ничек әйтергә, ничек язарга уем теле шунда. И туган тел, риторика, татар социолингвистикасы, ярдәмең берлән синең, татар социолингвистикасы хәрәкәттә, татарча әдәби редакцияләү, остазларым, шәкертләрем, нәфис сүз осталыгы дип исемләнгән фәнни һәм башка бик күп әдәби китапларны язарга оятка салган. Чынлап та заманыбызның урау юлларын узган ак Иделдәй зур суларын кичкән олы язмышлы язучы, публицист һәм галим Илдар ага Низамовка карата актан һәм хактан тукылган дигән гыйбарә бик тә тәңгәл килә. Илдар абыйның шәкерте эшләмәгән гаммәви мәгълүмат чарасы юктыр мөгаен. Илдар абый безнең белән иң торып эшләмәсә дә, безнең газетны алдыра ул. Һәрбер материалны анализлап, я телефоннан әйтә, я килеп бәя биреп китә, үсендереп китә, сүгеп китә, берәр хата китсә, бер килгәнендә без аны менә хайран шундый А4 нидә форматында кагаз иде инде ул. Хата битке бүгүл, берсен җибәрсәң, икенчесе китә дип язып, зур итеп шул ике җөмләне генә язган. Без аны бик озак каршыбызда сакладык, берәр альбомга ябыштырып куйганбыздыр. Шулай диреп китәдер. Шуннан аның безгә менә без бик бәхетле, без үзгә газета булдык инде. Безнең үзебезнең галимебез бар, үзебезнең хәбәрчебез бар, үзебезнең тәнкыйтьчебез, үзебезнең укытучыбыз, үзебезнең якташыбыз, барысы да бергә Илдар абыйга җыйналган. Татар журналистикасы аксакалы булуы өстәвенә Илдар Низамов 1979 елдан Татарстан язучылар берлеге әгъзасы. Илдар Мәлик улы бик киң колачлы шәхес, иҗатчы. Әлбәттә, иң беренче без күнеккәнбез инде аны тел галиме буларак бәяләргә, зурларга. Бу чыннан да шулай. Аның эшчәнлеге бу өлкәдә аеруча нәтиҗәле. Бүгенге көндә аеруча тел мәсьәләсе бик тә кискен тора. Менә шуның бүгенгесе киләчәге турында кайгыртып яшәүче улуг затларыбызның берсе ул, һәм телнең бигрәк тә менә теге яңгырашы, кулланылышы, аны тел культурасы дип әйтәбез инде. Шул мәсьәләдә аеруча бирелеп, борчылып, тирән итеп эшләгән галимнәребезнең берсе. Там эшли торган галим ул. Һәм менә яшь галимнәр безгә дә шундый ук сыйфатлар хас булса бик яхшы булыр иде. Әмма андай эталон галимнәр сирәгрәк була шул. Тормышым түгәрәк, шәкертләремнең уңышларын, үсешен күргәч күңелне шатлык били. Бәхетем тагын да арта. Тырышлыгым бушка китмәгән бит дип сөенеп яши Илдар Мәлик улым. Кеше максатчан яшәргә тиеш, үзенә максат. Мин үземнең балачактан ук язарга сәләтле икәнемне, язарга күргәнемне, язарга сәләтле икәнемне тоеп, шушы юл белән китә алам мин дип уйлап, шуңа фикергә килеп яши башладым башта ук. Язарга омтылдым. 5нче класста инде мин газеткә язмалар язадырым. Шуннан инде мин Арча пет училищесына укырга керергә теләгән идем. Шактый катлаулы әти дә, әни дә, укытучылары бик катлаулы дип әти миңа һөнәр
белән шөгыльләнә торган уйладым. Менә шушы булырга мөмкин, авиация институты, елга техникумы бар, дип кул белән эшли торган эшкә юнәлтеп җибәрергә тырышкан ие. Әти. Мәлик абый үзе гомер буе укытучы булса да, улының кул белән эшли торган һөнәр үзләштерүен тели. Әти сүзен аяк астына салып булмый. Илдар абый Казан елга техникумына укырга керә. Штурман булдым, физик эш белән шөгыльләнә торган пароходта эшләдем. Шул ук вакытта минем акыл хезмәтем әлеге теге балачактан килгән сәләткә тартадыр ие. Язарга. Мин үзем укыдым, яздым. Эшкә бардым, эшли башладым, яздым. Шушы юнәлештә мине язучылык эше өстенлек итте. Мин журналист булып киттем елгадан аерылып. Күрәсең, штурман Илдар Низамовта язучылык куәсе шул кадәр көчле булган ки, 1960 елда аны Уфада татарча чыга торган Кызыл таң газетасына баш редактор Тахир Ахунҗанов әдәби хезмәткәр итеп чакыра. Анда килгәндә, редакциягә килгәндә, шул кадәр яшь авторларга, укучыларга мөнәсәбәт шул кадәр якын булган ки, мин үзеннән үзе шул коллективка тартылып киттем. Яздым әлбәттә, очеркларым чыкты, һәм шул ук вакытта анда фән белән шөгыльләнгән кешеләр бар икәнен дә күрдем. Ул беренчедән Үзбәк Гыймадиев, редактор урынбасары. Суфиян абый Поварисов. Суфиян абыйны мин Казанда ук беләдерим. Ул институтта укыды. Илдар Юзиев, Равил Сәгъдиевлар белән бергә әдәби түгәрәкләр оештырып, шул түгәрәкләрдә минем дә хикәяләрне тикшергәннәр заманында. Поварисов кайтты Казанга, ул Уфа, Башкортстан егете, Кызыл таңда эшләде, Кызыл таңда. Шуннан мине Кызыл таңга чакырырга җыенгач, Поварисов университетка укытырга китәргә җыенган иде. Аңа рәхәт булды, үзе өйрәткән шәкертен үз урынына, үз өстәленә утыртып калдырды. Язмый торырга ярамый, гел языгыз. Һич булмаса, әби бабаларыгызга хат язсагыз да ярый дип киләчәктә шәкертләренә өйрәтәчәк Илдар Низамов ул чорда үзе журналист осталыгына өйрәнә. Мин тырышып өйрәнә башладым башка журналистларның, күренекле журналистларның, язучыларның. Һәм аңладым, бу эш фәнни эш икән. Үземә кирәкле эшне гомумиләштереп башкаларга тәкъдим итәр өчен фән белән шөгыльләнергә кирәк икән дип. Мин журналистика фәне белән шөгыльләнә башладым. Шунда укырга кирдем аспирантурага, диссертация якладым бу юнәлештә. Шуннан инде бу икенче юнәлеш булды минем тормышта. Беренче юнәлеш журналистика эшенә керешүчере Башкортстанда башланса, икенче юнәлешне, ягъни журналистиканы фән буларак Илдар Низамов Казанга күчеп кайткач өйрәнә башлый. Ныклап фәнгә кереп киткәнче Социалистик Татарстан газетасы редакциясендә башта әдәби хезмәткәр, аннары бүлек мөдире вазифаларын башкара. Аннан Мәскәүдә партия мәктәбен тәмамлап кайта. Татарстан китап нәшриятендә иҗтимагый сәяси әдәбият редакциясе мөдире булып эшли. Бик күп язучылар, галимнәр белән аралашырга туры килә. Остазлар да очрый. Кайберләре белән хезмәттәш кенә түгел, дус буларак та аралаша башлый Илдар Низамов. Казанда мин Казанга кайткач, монда эшләгәндә инде редакция Ватаным Татарстан, элекке социаль Татарстан, онда дуслашып киттек без. Гараф абый Шәрәфетдинов белән, ул анда бүлек мөдире иде. Алар өлкәннәр, Марат абый Амирханов, Флорид Агзамов. Булар инде өлкән, чын мәгънәсендә дуслар да, шул ук вакытта остазларым да иде. Аерым алганда газетта эшләмәсә дә Вахит абый Хаков минем фәнни җитәкчем. Без инде аның белән тема сайлаганда ук аспирантурага ул мине кодалап кертте, университетта бетердем мин аның җитәкчелегендә. Беренче фәнни диссертациямның фәнни җитәкчесе һәм дә докторлык диссертациямның фәнни консультаты булды. Без шын мәгънәсендә дус. Илдар абый тезеп киткән остазлар арасында Флорид Имамәхмәт улы Әгъзамов ул чорда Казан университетында журналистика бүлеген җитәкли.
Гамәли журналистның нәзәри сәләтендә тыйымлаган галим Илдар Низамовны университетка укытырга чакыра. Benim yaşayışımның üçüncü kıblasını ettim. Ben okutuşçuluk işine kirip gittim. Başta özüm jurnalist olup yazdım. Şundan başka jurnalistlarını öğrenip umumileştirdim. Hem şu umumileştirilgen bilimni fenni hizmet bularak başkalarına yetkirerge başladım. Beni aldılar üniversitete okutuşu etip jurnalistika yine. Bana şu iş kıbla, iş yöneliş bir-birisi bilen ürelip, bir-birisini tolulandırıp benim yaşam maksatıma aylandı. Biz İldar Malikovich bilen min student çaqtan beri indi aralaşabız. Ул вакытта ул Татарстан китап нәшриятында эшлейди һәм инде параллель рәвештә университетның журналистика бүлегендә дәресләр алып бара иде. Газета теле буенча дәресләр. Һәм безгә ул менә шушы гаҗәеп бер кеше буларак танылды нинди яктан. Күпләр бездә журналистика белемен өйрәтүчеләр, шул исәптән тел белгечләре безгә газета, журнал телен гел тәнкыйтьләп сөйли торган иделәр. Аның кимчелеген табып, менә анда калыплашкан тел, менә анда штамплар кулланыла, менә анда җөмләләр төзелеше кабатлана, анда кушымчалар, менә шундый хаталар китә, ашыгычлык белән китәдер. Илдар Мalikovich менә шушы газета теленең моторлыгын безгә күрсәтә безде. Бик ипле сөйли торган укытучы, ләкин миңа ул бүтән яклары белән гаҗәпкә калдырды. Bizde bir гадәттә шундый bir şiir бар. Кем җитәкче, менә әйтик инде, мисаллар белән сөйләргә яратам. Кем баш мөхәррир, бер журналда, магазиндамы, яки Язучылар союзы рәисе. Шуның иҗаты турында тәнкыйть мәкаләләре язып, аның тирәсендә бөтерелеп йөреп, үзен бик шәп тәнкыйтьче иттереп таныткан һәм мактаулы исемле алган кешеләр бик күп. Илдар абый менә шул ягы белән сокландырды, ул бер вакытта да җитәкчеләргә бәйкесен җырламады, алар кубызына биемәде. Мин шаккаттым аның Кадир Сибгатуллинның иҗатына анализ ясавына. Биректә терминология өлкәсендә актив эшләде. 90-нчы еллар бит инде ул теленең бер күтәрелеш, милләт күтәрелешен бергә тел күтәрелеше иде, яңа терминнар, яңа вазгыятькә ярашлы яңа сүзләр уйлап табучылар менә шул өлкәдә ул җиңсезганып эшләп, безнең теге телебезне яңа терминнар белән баетуга үзеннән зур өлеш кертте һәм журналистлар бу өлкәдә ничек эшләргә тиешлеген безгә күрсәтеп бирде. Күп кенә конференциялар уздырдык аның белән бергәләп. Matbuat сөйләме бар дибез икән. Гасыр башы сөйләме, матбугат сөйләме белән бүгенге сөйләм бер түгел. Ни өчен үзгәрә? Чөнки милләтнең торышы, шушы телне куллана торган милләтләрнең менталитеты үзгәрә. Уйлау дәрәҗәсе, аларның бер-берсе белән күршеләр белән мөнәсәбәт үзгәрә, иҗтимагый хәлләргә мөнәсәбәте, булган социализм, капитализм, социалистик фикерләү барлыкка килгән. Хәзер социалистик фикерләү тәнкыйть ителгән. Менә шуларга карап, телдә яңа категориялар барлыкка килә. Алар яңа сөйләм барлыкка килә. Кешеләрнең яшәү географиясе рәвеше. Илдар Низамов татар телен дәүләт теле хәленә үстерү юнәлешендәге җәмәгать эшләрендә актив катнашып килә. Татарстан радиосының тел күрке сүз тапшыруында даими автор буларак танылды. Мәдәни җомгада озак еллар чыгып килгән «И туган тел» кушымтасының мөхәррире булды. Biz аңа рәхмәт әйтеп тоя алмыйдык. Шул ничек иттереп бүгенге көндә татар әдәбиятының торышы, шушы грамматиканы төрлечә аңлату, бөтенесендә бәйнә укучылар аңлатып бирә белде. Бәлки ул теге гади генә укучыга бик кызык та булмагандыр, ләкин мөгаллимнәргә кирәкле сәхифә иде. Студентларга һәм өлкән класс укучыларына кирәкле сәхифә иде. Матбугат яшәячәк. Чөнки татарның менталитеты шуңа корылган, күреп, аңлап, ишетеп, кабул итү һәм шуны кешегә җиткерергә теләү, шушы бөтенлеге белән бер бөтен итеп тел чарасы, тавыш чарасы, видео, күренеш, ишетү бөтенесе бер комплекс. Адам баласы табигатьнең бер күзәнәге. Шушы тирек күзәнәк буларак кешене яшәтү ул интернетның бер өлеше. Матбугат нинди бурычларны моннан 100 ел элек үзе үтәп барган, интернетта шуны үтәп барырга тиеш. Матбугаттан аерылып түгел, китаптан аерылып түгел, бергә комплекслы синтезда
Ни кызганыч, кайбер галимнәр үзләре өйрәнгән фәнни юнәлешне дәвам итәрлек алмаш буын әзерләп калдырмый. Бу җәһәттән Илдар абыйның да үз шәкертләре бар. Шәкертем Айгөл Гусейнова. Ол Сөембикә журналы мисалында, ягъни Сөембикәнең элек-электән килгән саннарында беренче чыккан Сөембикә дип аталган вакыттан алып, журналистика жанры буларак очеркны өйрәнә. Фәнни җитәкче буларак Илдар абыйны бик сабыр кеше дип әйтер идем мин. Чөнки Илдар абый бик түземле, үзенең киңәшләрен үтемле итеп бирә белә һәм син мәсәлән эшеңне дәвам иткәндә ул синең эшләү процессыңны сабырлык белән көтә белә һәм кирәкле юнәлештә үзенең киңәшләрен дә бирә белә. Татарның 6 кагыйдәсе бар телендә. Ул беренче чиратта сингармонизм законы сүздә янишкә генә була, я калын гына була. Бетте. Башка була алмый. Сүздә басым азаккы нинә генә төшә, җигенә генә төшә. Бернинди булгананы булырга тиеш түгел. Бернинди. Ландыш дигән исем була алмый. Ландыш ул. Илдар абый бит инде ул бәйләнчек, дөресен әйтергә кирәк. Шунсыз телне өйрәнеп булмый. Тел ул шундый бер караганда бераз бакчыларак юнәлеш кебек, ләкин журналистның төп коралы шушы. Шуңа күрә без аны тотыла алмыйбыз. Ул үзе шуны әйтә иде, аңлата иде, сеңдерә иде. Менә кайбер нәрсәләрне үзендә язма тел дип әйтә ул, сөйләм теле дип әйтә. Мин шушыларны үзем сәхнәләрдә эшли башлагач кына аермасын аңладым, нәрсә икәнен. Һәм бер тапкыр килдем дә курс эше биргәндә, адамна кая бу сүз әйтәм. Менә бит, менә хәтта жирный шрифт дигәнне әйтергә кирәк аңа. Менә бит, менә бүрткән шрифт дидем мин аңа. Һәм ул миңа, Сәфәров Евгений, бүрткән шрифт, бүрттерелгән шрифт. Менә бит яңа сүз, фразеологизм дип ул миңа шунда мактаганны хәтерлим. Чынлап та без бит үзебез дә теге рус сүзләрдән башка да куллана алабыз җөмләләр дигәндәйме. Илдар абыга бик рәхмәтле, бик яратам, бик хөрмәт итәм ул өчен. Шуннан да ул укыган дәвердә эшләдем, күп кенә дәресләрне калдырырга туры килгәләде. Илдар абыйныкын да шул исәптән калдырырга туры килгәләде. Ул ачмана башлаганда да менә шул җиргә балыкка барган идек әле, узган атнаны һәм менә шуңа тотып карадык әле дип, мәсәлән, шундый гына бер-ике җөмлә кыстырып китсәң, Илдар абый оныта бөтен әйберне, китә. Мин дә анда бардым бит. Мин бу якка барган идем, мәсәлән, менә мин мондый әйбер белән тотам, мин бу кармакка тотып караганым бар дип, шулай дип без аннан соң мәш килеп сөйләшә башлыйдык балык тоту турында. Һәр кайсы балакаем кире кайтып уйландыра торган, әле бик озак еллар торгач искә төшереп шылтыратулар була име, бик кызык. Илдар абый хәзер университетта укытмый, ләкин аның шәкертләре шалтыратып хәлен белә. Иҗаты, фәнни тикшеренүләре белән кызыксынган студентлар өенә дә килә. Редакциядә иҗат көне дигән фәнне курсның нигезен салдык без Флорид абыем белән. Редакциядә иҗат көне элек лекцияләр укытып кына, без редакциягә йөртү курсын керттек. Аның программасын беренче булып мин эшләдем. Илдар Низамов авыл малае, Әтнә районының Олы Бирәзә авылында туа, Шишмәле сапта үсә. Әтисе Мәлик абый укытучы булып эшли, мәктәп директоры вазифаларында башкара. Әнисе Гафифә Җәләева башлангычта укыта. Гаиләдә алар 5 бала үсә. Дилбәр исемле иң олы апасыннан калганнары исән саулар. Илдар абыйның Илгиз исемле энесе дә галим, педагогика фәннәре кандидаты. Айдар исемлесе озак еллар Түбән Камада Татэнергостройда эшли, хәзер Казанда. Бик туган җанлы кеше ул Илдар абый. Нигезне дә битерми. Шишмәле сапта бәрәңгесен, яшел-чәсен үстерә. Үзе өчен генә түгел, туганнары, дуслары өчен дә күпләп хәзерләп куя. Гөмбә җыя, балык тота. Җылы як кышлары кебек кышларга гына Казанга китә Низамовлар гаиләсе. Илдар китабын алып кайтты да, карадым да монда. Шундый чагыда бар иде, булдым. Карам мине ул. Карточканы мине үпмиде. Юк, син аны иң кызыгын сөйләмисең. Шу килгән Әтнә таңы килгән. Әтнә таңы да тотып карап тора. Анда әлеге фото, карт фото. Мине тәмишә мısır үпмисең. Мısır үпә. Мәсфия аба белән Илдар абый 3 бала, Рөстәм, Гөлшат, Гөлназны тәрбияләп үстерә. Балалары да, аныклары да аларны шатландырып яшәргә тырыша. Кешенең асыл сифаты нәрсә ул? Ул эшләп яшәү. Беренчедән, эшләп, уйлап яшәү. Менә икесе бер булырга тиеш. Уйлау белән хәрәкәт әгәр бергә барса, бер нисбәттә булса гына кеше яши ала.
Bilesizmi? Hareketlenip kine de yaşayamay, uzak yaşayamay, hayvan kebek. O uylap da yaşarga tiyiş. Mine şu uylav bilen hareketlenu, fizik hareket nispeti bir bulurga tiyiş. Tuğandan alıp ölgençiye kadar. Yaşar için bitmez kişilerge, olasına hem de kişige, mehabetli, yemli, merhametli, tuğan yağı kirek kişige. Бүгінге менә шулар, мен Айзилә Батырханова һәм тапшыру безнең иҗат төркеме һәр барчагызга матур көн теләп саубуллашабыз.